радиосы реклама хезмәте телефоны 570 50 95. Bugün kutlovlar bek sirek kilen eklektir. Номерына шулай да әкренләп килә торалар алар. Чираттагы Болгар сүзе белән башлап 50-65 номерына килгән котлауга тукталып үтербез. Яраткан кадерле әтиебез, бабабыз Рамазанның бүген туган көне юбилее. Аны ихлас күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Сәламәтлек телибез, безне шатландырып озак гомер кичерсен. Бары тик яхшы, матур сүзләр генә ишетеп яшәргә язсын аңа алдагы көннәрендә. Амин диелгән әлегә котлаудан. Амин дигән сүз белән төгәлләнгән. Амин, шулай булсын. Без дә шундый ук теләктә калабыз. Һәм инде мин бер шигырьнең, Габдулла Тукайның бөек шагыйребез Bizənsən, bizənməsən də yox indi. Qazanlarında singinə jitməgənin. Şигырьдән, аның исеме ничек дип атала? Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып, көмешләнгән бүтән өйләр вә сахралар тора балкып. Менә бу кайсы шигырьдән икән, дуслар? Сез шуны белеп, тиз генә Болгар сүзе белән башлап 50-65 номерына язып җибәрергә тиеш идегез. Нишләптер, нишләп? Дәште мине Рәбига, безнең милли музейга. Искелекне карарган булмасак та фанат, мин әйттем керүгә гөл чәчәкне күрүгә. Сезнең бу күргәзмәдә мин иң төп экспонат. Алабутаны, үсте мин олыда утап. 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 Бардым мин театрга Камал белән Кәримгә каршы. Алды Илгиштән Илфир белән Фәнис. Һәм мин әйттем кергәч тә, ишектән күренгәч тә, мин сезнең театрда иң сәләтле артист. Алабутаны, үсте мин олыда утап. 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 Бардым экскурсиягә Болгар белән өзүягә. Язып куйган сөялмә кул белән
белән кагылма. Язdım җитәкчеләргә, бабай белән Рөстәмгә, Татар белән Мишәрдә, мин иң шәп казылма. Алабутаны, ах, үстем мин алда утап. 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 Эш көннәрендә, сәгатьләрендә 570-5095 номерына шалтыратып алырга мөмкин. Хатлар турында менә шул. Әле иң мөһимен әйтмәгәнмен икән. Минемчә, менә шулай почтага Tagın jıklap yata. Sataştıyını şu kazana bilen. Puh! никадәр эше бар, әмма